галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмид сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер, һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип итсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәъд, мөхтәрәм җәмәгать, бүген ушбу вагазда, хутбәдә сүзне садака турында сөйлисем килә. Һәм бер дә уйламагыз, опять бу муллалар, хәзрәтләр садака турында сөйлиләр дип, юк. Бүген һәр беребезнең дә көчебездән килә торган садака турында сүз барачак. Байы да, хәерчесе дә, урта хәллесе дә, ширеп байып биткәнесенең дә көченнән килә торган садака, ул да булса кешенең күңеленә сөенеч кертү садакасы турында сөйлим. Һәм әлбәттә кешегә сөенеч кертер өчен, йылмайыр өчен аңа җәмәгать күп көч кирәк түгел. Хәтта кешегә карап йылмайганда да синең үзеңнән күп көч китми. Хәтта мускулларың, хәрәкәтләрең юк, биттә берничә мускул гына кыскарып нитеп, алар йылмаюны барлыкка китерәләр. Һәм кешеләр белән сөйләшкәндә, кешеләр белән мугамәлә кылганда, һәм үзеңә җәлеп итә торган эшләрне күрсәткәндә, аны һәммәбез дә кулыбыздан килә. Һәм без ни кызганыч, менә шушы мөнәсәбәтне, сөенечле, матур сөйләшүне башкалардан көтәбез. Әмма ләкин үзебез моны күрсәтергә, үзебез мондый мөнәсәбәтне, мондый мугамәләне башка кешеләргә күрсәтергә еш кына онытабыз. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, белергә кирәк, менә синең белән йылмайып сөйләшкән, сиңа хөрмәт белән эндәшкән һәм гомумән яхшы мугамәләдә булган кеше, ул җәмәгать гади кеше түгел. Ул зур йөрәкле һәм киң күңелле булган кеше. Һәм шуңа күрә андый кешеләрнең кадерен белергә кирәк. Андый кешеләргә зур бәя бирергә кирәк. Һәм изгелек кылу дигәннән нигәдер еш кына безнең башыбыз эчендә изгелек сүзен ишеткәч, безнең ислам диненең 5 баганасы күз алдына килә. Изгелек, гыйбадәт, поклонение, әйме, шәһадәт кәлимәсе, намаз, закат, ураза һәм хаҗны гына күз алдына китерәбез. Әмма ләкин мөхтәрәм җәмәгать, изгелек һәм гыйбадәт эшләре, изгелек һәм гыйбадәт тармаклары, алар бихисап. Алар санап бетергесез. Һәм нинди генә эшләрне карасаң да, без һәр вакыт җәмәгать кулыбыздан эшли ала торган, вакытына, урынына карап тормый торган изгелекләр башкара алабыз. Һәм гыйбадәт дигәннән, гыйбадәт нәрсә ул дип сорасагыз, мин сезгә әйтәм, гыйбадәт ул серле рәвештә яки ачык рәвештә башкарыла торган сүз яки гамәл. Һәм шул сүздән, шул гамәлдән Аллаһ Раббыбыз риза булса, Аллаһ Раббыбыз ул сүзне яки гамәлне яратса, менә шул сүз яки гамәл, сүз яки эш ул изгелек булыр, ул гыйбадәт булыр. Һәм менә шул изгелекләр арасында һәм 5 иман исламның 5 баганасыннан тыш иң киң таралган һәм иң яктысы һәм эшләргә иң җиңеле ул кешене сөендерү. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям хадисендә әйтте: "Ахаббул аъмали илаллаһ сурурун юдхилуху аля муслим." Аллаһы Тәгаләгә иң сөенечле эшләрдән ул синең башка мөселманны сөендерүең дип әйтә Аллаһ илчесе. Башка кешегә көләч йөз белән йылмаеп,
аңа яхшылык, аңа сөенеш кертүең дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә бу мәгънәдә булган хадисләр алар күп. Менә бу мәгънәдә булган Пәйгамбәребездән килгән риваятлар күп. Шуларның беренчесен укыйсым килә. Әл-муслиму ахул муслим. Мөселман мөселманның туганыдыр, кардәшедер. Ла язлимуху ва ла юслиму. Ул аңа зулымлык китермәс, һәм ул аны ярдәмсез калдырмас ди. Һәм кем ди? Әгәр дә нинди дә булса кардәшенең хаҗатын үтәсә, аңа ярдәм итсә, Аллаһы Тәгалә дә аның хаҗатын үтәргә ярдәм итер ди. Кем мөселман кардәшенең берәр авырлыгын җиңеләйтсә, Аллаһы Тәгалә аңа кыямәт көнендә күп авырлыкларын җиңеләйтер дип әйтә. Һәм кем үзенең кардәшенең, мөселманның гаебен саклап калса, күрсәтмәсә, сер итеп сакласа, Аллаһы Тәгалә кыямәт көнендә аның гаепләрен саклар һәм башкаларга күрсәтмәс дип әйтә. Шулай ук тагын бер хадис, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кешеләр арасында Аллаһы Тәгаләгә иң сөекле булганнары ул кешеләргә файда китерә торганнары. Һәм эшләр арасында Аллаһы Тәгаләгә иң сөекле яраткан эшләре ул да булса мөселманга сөенеш кертү дип әйтә. Һәм шулай итеп син аның авырлыгын я бетерәсең, я аның бурычын түлисең, я аны ашатасың, ачлык хисен бетерәсең. Һәм минем өчен дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям, минем өчен ди, кардәшемнең хаҗатын үтәп, кардәшемә ярдәм итеп йөрүем дип әйтә, ул ди, Мәдинәдәге Пәйгамбәребезнең мәчете, менә шушы мәчеттә бер ай буена иатикаф кылудан да хәерлерәктер дип әйтә. Исполнить какую-либо нужду моего брата лучше для меня, чем совершать иатикаф, поклонение, не выходя из мечети, целый месяц. И имел в виду мечеть пророка в Медине. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, бу Пәйгамбәребезнең сүзләре. Димәк, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям эшләгәндә башкаларга ярдәмең тиюең, башкаларга сөенеш күрсәтүең, башкаларга яхшы итеп, матур итеп мөгамәләдә булуың, ул Аллаһы Тәгаләгә иң хәерле, иң сөекле эшләрдән дип әйтте Пәйгамбәребез. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә бер мисал китерәсем килә. Менә кешеләр арасында бар шундыйлары, аларны кай вакыт коммуникатор дип атыйлар. То есть иногда среди людей бывают такие, которых называют коммуникатор. Именно из-за того, что у него есть связи, знакомые, друзья, близкие. Сам он и, может быть, не обладает излишним имуществом, деньгами там и так далее, но все равно к нему обращаются за помощью. Просят, он помогает, он стремится к ним. Ул аларга һәр вакыт елмая, ул аларга начар чырай күрсәтми, ул аларга ярдәмгә ашыга. Акча өчен дә түгел, нинди дә булса мактау өчен дә түгел, ихластан. Һәм менә шушындый кешеләрне мөхтәрәм җәмәгать, әлбәттә без динебездә менә шундыйларга ашарга тиешбез. Синең матди мөмкинчелекләрең, акчаларың һәм башкаларың күп булмаса да, ләкин кулыңнан килә алырлык изгелек эшләвең һәм башкаларга ярдәм күрсәтүең җәмәгать, менә бу синең Аллаһ каршында дәрәҗәңне күтәрә. Һәм бер кардәш сөйли. Моннан күп еллар элек эшкә дип әйтә, бер хезмәткәрне чакырдым дип әйтә. Бер специалист, бер яхшы берни, чит шәһәрдән килгән бу. Чакырдым үземә дип әйтә, эшли башлады дип, все нормально дип, эш бара дип әйтә. Бер заман бу төнлә шалтырата миңа ди. Төнге берләрдә ди. Үтереп тешем сызлый дип әйтә. Сделай что-нибудь дип әйтә. Тешем сызлый. Уйлап карагыз, икесе дә зур кешеләр, икесе дә взрослый, икесенең дә хатыннары бар, гаиләләре бар, балалары бар, әйме? Шалтырата төнлә, төнге бердә. Үтереп тешем сызлый ди. Коткар мине дип әйтә. Ну нәрсә эшлисең? Турып киттем ди. Яткан идем, йоклаган идем дип әйтә. Тордым, киттем, алып бардым больницага, ниттек, тешен хәл иттек дип әйтә. Һәм менә бу җәмәгать кай вакыт уйлыйсың да, мин шулай тора алыр идем микән? Мин шулай җавап бирер идем микән? Яки телефонны сүндереп, мин жоклыйм, мин ничего не знаю, фәлән төгән дип әйтеп, ул шулай калдырыр идек микән? Дип үз-үземә кай вакыт шундый сораулар бирәм.
Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә мондый мөгамәлә ул хәерле мөгамәлә. Менә мондый кешегә омтылыш, кешегә ярдәм күрсәтү ул хәерле эш. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, без андыйга охшарга мөмкин булса, без андыйга омтылсак, бик тә күркәм булыр. Һәм пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям үзе дә нәрсә дип әйтә? Пәйгамбәр була торып та, Аллаһ илчесе була торып та, башка бер кешегә ярдәм итүем мәчеттә бер ай буена утырып гыйбадәттән дә хәерлерәк дип әйтә. Димәк, мөхтәрәм җәмәгать, пәйгамбәребез менә мондый мөнәсәбәтне, менә мондый ярдәмне бик югары бәяләгән. Имам Малик ибн Анас, Мәдинәдә яшәгән зур галимнәрнең берсе, Имам Абу Ханифа белән бер рәттә торган зур галим. Аннан сораганнар: "Эй имам", дип әйткәннәр, "Син гамәлләр арасында, эшләр арасында нәрсә эшләргә яратасың?" дигәч, бу имам әйтә: "Мин ди мөселманнарга сөенеш кертергә яратам", дип әйтә. Һәм үз-үземә сүз бирдем, дип әйтә. Я дал себе слово, дал себе обет, ти мөселманнарның авырлыкларын булдыра алганча кадәр шишергә, битерергә омтылам, дип әйтә. Бу галим, бу укытып ятарга гына тиешле, бу мәчеттә дәрес бирергә генә, яздырырга һәм башкасы, ул шулай гына утырга тиешле. Ләкин ул галим нәрсә дип әйтә? Кешеләргә, мөселманнарга сөенеш кертергә яратам, телим, дип әйтә, һәм аларның авырлыкларын битерергә омтылам, дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, сөенеш кертү һәм башкаларга ярдәмгә ашыгу ул җәмәгать иң хәерле гамәлләрнең берсе. Һәм хәзер сорау туа, аңлашылды, кешеләрне сөендерергә, аларга ярдәм итәргә. А конкретно что? Без адым сайын, адым нәрсә эшләргә тиешбез? Мин нәрсәдән башлыйм? Һәм иң беренчесе, галимнәр әйттеләр, ул әлбәттә ачык күңелле булу. Һәм башкаларга мәрхәмәтле булу. Менә бу мәрхәмәтлелек, милосердие дигән әйбер, пәйгамбәребез әйтә: "Ар-рахимуна ярхамухумур-рахман". Кем дип әйтә? Мәрхәмәтле булса, мәрхәмәтле булган кешеләрне мәрхәмәтле булган Аллаһ Раббыбыз гафу кылыр, гафу итәр, дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, иң элек күңелебез тар булмасын, күңелебез киң булсын. Һәм кешеләр белән сөйләшкәндә дә, мөгамәлә кылганда да өстән аска түгел, астан өскә яки бер тигез карарга кирәк, мөхтәрәм җәмәгать. Үзеңне әллә кемгә куеп һәм авырлыкта калган кардәшеңне түбәнсетеп, рәнҗетеп, бу җәмәгать тәкәбберлеккә китерә торган иң кыска юл. Тәкәбберлек җәмәгать ул җәннәткә кертми. Һәм икенчесе, ул да булса елмаю. Йөзеңдә елмаю булсын. Кешеләр белән сөйләшкәндә, кешеләр белән эш иткәндә елмаюың төшмәсен. Менә важный момент. Мин ржаерга дип әйтмим. Теге авызың йырып, теге сәйерниләр күрсәтү түгел, елмаю. Матур итеп елмаю. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям аның белән таныш булган һәрбер кеше аны әйтәләр иде, бу ди иң елмая торган кеше. Һәм пәйгамбәребезне кайчан гына күрсәм дә, кайда гына күрсәм дә, ул бөтен җирдә елмая иде, дип әйтә. Һәм хәтта пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям берәр кешегә ачуы чыкса, сахабалар арасында, ул аларга ачулы булса да, ачулы килеш елмая иде. Табассамал мугдаб. Пәйгамбәребез хадисендә килә, бер сахаба әйтә, һәм пәйгамбәребез миңа карады, дип әйтә. Һәм ачулы кеше елмайган кебек елмайды, дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям елмайган. Һәм без дә аның сөннәтенә ияреп, менә шушы гадәтне күрсәтергә тиешбез. Ләкин ни кызганыч, бүгенге көндә нигәдер ул елмаю бик еш күренми. Мәчеткә кергәндә яки урамда очрашканда күп кенә кардәшләр кашлары төшкән, авызлары кәкрәйгән, белмим, дөньялары авырдыр инде күрәсең, ашарларына беткәндер, башкасыдыр, елмаерга хәлләре юктыр бәлки, физически шул хәтле эшләгәннәр, вагоннар бушатканнар, хәтта авызын кыйгайтып әзрәк елмаерга да көчләре юктыр мөгаен.
Ләкин, мөхтәрәм җәмәгать, әлбәттә бу инде шутка инде әйме, ләкин елмаю безнең йөзебездән төшәргә тиеш түгел. Һәм елмаю ул һәр вакыт син кеше белән сөйләшкәндә йөзең көләч булса, ачык булса, елмайган хәлдә ты таким образом предрасполагаешь человека к себе. Предрасполагаешь его к диалогу, к взаимному партнерству, хорошим отношениям. Әгәр дә мондый кош җыерган килеш, әгәр дә кеше белән сөйләшсәң, ул кеше синең яныңнан тизрәк китергә, тизрәк котылырга, ой, больше не встречаться с этим человеком, уйду от него подальше дип, китеп кенә барачаклар, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә кешегә сөенеч кертүнең бер юлы ул да булса елмаю. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә тагын бер усул өйрәтә. Ул да булса бүләк итү, бүләк бирү. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Тахадду тахаббу". Бер-берегезгә бүләк итешегез дип әйтә. Бер-берегезне яратырсыз дип әйтә. Һәм бүләк дигәннән әлбәттә затлы, кыйбатлы бүләкләр түгел, гади әйберләрне биреп тә кешегә сөенеч кертергә була. Күп кенә вакытларда, әлхәмдүлилләh, бүгенге көндә кешеләр мин әйтмәс идем, бик каты авыр яшиләр, гел үлә бетә ашарларына юк дип әйтмәс идем. Әлхәмдүлилләh. Хәлебез яхшы. Әгәр дә чагыштырсак, әти-әниләребез белән, әби-бабайларыбыз белән алар ничек яшәгән һәм без ничек яшибез, әлбәттә чагыштырып бетереп булмый. Һәм менә бүгенге көндә кешегә бүләк иткәндә күп кешегә бүләкнең кыйммәте түгел. На сегодняшний день многим людям ценно не именно сам подарок и его объем, его стоимость, а именно внимание. То, что, оказывается, ты его любишь, оказывается, ты его уважаешь, оказывается, ты желаешь его предрасположения. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы игътибар, шушы внимание бүләк иткәндә моны ясап була. Һәм әлбәттә, иң беренче иттереп үзеңнең якыннарыңнан башларга кирәк. Хатының булсынмы, балаларың булсынмы, әти-әниең булсынмы, туганнарың булсынмы, аларга хәтта менә гади генә иң очсыз бер чәчәк күтәреп кайтсаң да, хатының ярты көн буе елмаеп йөрәчәк. Машалла, мой дорогой, мой любимый, обо мне помнит, знает, ценит, уважает дип, ул елмаеп йөрәчәк, мөхтәрәм җәмәгать. Бу иң гади әйбер. Аннан да яхшырак, аннан да кыйммәтрәк әйберләрне эшләргә безнең кулыбыздан килә. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, бүләк итешү ул кешегә сөенеч кертүнең бер юлы. Пәйгамбәребездән бер кыйсса. Бер вакытны Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям һәм ул гомумән бүләкләрне һәм яхшы мөнәсәбәтне зурларга гына түгел, то есть хорошее отношение и дарить подарки, это было не только к детям. Это было не только ко взрослым, да, но и к детям. Ул зурларга гына түгел, балаларга да зур игътибар бирде. Алар белән дә сөйләште, алар белән дә эш итте. Һәм бер вакытны Пәйгамбәребезгә бүләк иттеләр бер күлмәк. Төсле-төсле, сызыклы-сызыклы матур күлмәк. Һәм шул күлмәкне күргәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям карап торды да, һәм бер заман нәрсә дип әйтә? Әйнә Умму Халид. Умму Халид исемле кыз кая ди? Ул кечкенә генә кыз, һәм сабый бала, Пәйгамбәребез аңа хәтта эндәшкәндә дә зур кеше итеп эндәшә. Гади генә бер анда Әминә, Фатима дип кенә түгел, Умму Халид дип әйтә, кечкенә балага. Кая монда чакырыгыз ди. Һәм шушы нине кыз бала килә, ап киләләр янына. Һәм менә шушы әйберне әгәр дә сиңа бүләк итсәм ди. Шушы күлмәкне нәрсә эшләрсең ди. Итеге кыз бала сөенә инде шул хәтле, сөенә инде. Һәм Пәйгамбәребез моны күреп, шушы күлмәкне моңа бирә, кидерә. Һәм кидергәч тә ай-ай-ай-ай, ничек матур булды ди. Хәсән, Хәсән. Анда хадистә килә инде, сәнә дигән сүзне әйтте ди. Аның мәгънәсе бүгенге көндә ай-ай-ай-ай дип баланы сөендерде. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәребезнең менә шушы мөнәсәбәте, отношениесе зурларга түгел, хәтта кечкенә балаларга да ул сөенеч кертергә яратты. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, сәлам бирү, сәлам алышу, сәламу алейкум дип әйтү. Ни кызганыч, җәмәгать, шәһәр уртасында йөргәндә бигрәк тә Казанда бик ачык итеп сизелә бу. Сакаллы кеше, түбәтәйле кеше үтеп барганда башларын әллә кая борып, сине күрмәмешкә салышып сәлам бирми. Нәрсә булды микән? Ярар, мин начардыр инде, бәлки берәр начарлык кылганмындыр моңа инде, әйме, ләкин башкаларга да нәкъ шулай. Һәм гомумән, менә хатын белән йөргәндә дә,
мөслимәләр яулыклы, безнең сеңелләребез, апаларыбыз, алар сәлам бирә, сәлам алейкум дип эндәшеп китәләр. Ә ирләр нигәдер юк безнең сәлам. Бары тик бик каты таныш булган кешең, дустың булса гына, сәлам алейкум дип башын ия, эндәшә, килеп кул кыса. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, бу начар гадәт. Сәлам бирергә кирәк. Машинада барасыңмы, җәяү барасыңмы, велосипедта барасыңмы, әйме? Сәлам алейкум дип эндәшсәң, һич югы. Ул ярактарак булганда башыңны иеп, сәлам биргән итеп ни кылсаң, ул җәмәгать бик матур әйбер булыр. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, иман китермичә җәннәткә кермәссез дип әйтә. Һәм бер-берегезне яратмыйча иманга килмәссез ди. Һәм мин сезгә бер-берегезне яраттыра торган бер эшне күрсәтимме, ул да булса арагызда сәлам тарату дип әйтә Пәйгамбәребез. Распространение приветствия. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы сәлам бирешу ул араларны якынайта. Ул сөенеч кертә. Һәм ул бер-беребезнең арабызда булган шушы яхшы мөгамәләне тагын да ныклырак кыла. Һәм иң соңгысы, һәм шуның белән тәмамларбыз, мөхтәрәм җәмәгать, ул да булса кешеләр белән эш иткәндә җиңел булуың. То есть, когда взаимодействуешь с другими людьми, это то, чтобы ты был легким. Это то, чтобы ты был великодушным. Кеше хата кылган сайын, кеше нинди дә булса, теге берни кылган сайын, теге тырнагына басып, фәлән, төгән кычкырышып, бакырышып, андый кеше белән рәхәт түгел. Һәм менә шушындый җиңел кеше белән сөйләшергә, җиңел кеше белән эш итәргә, менә шундый кешеләр җәмәгать, алар әлбәттә кешеләр арасында яхшы, данлыклы кешеләр бар. Була. Һәм алар белән эш итәргә рәхәт. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә бу җиңеллек ул әлбәттә кешене сөендерә. Һәм шул кеше син сөйләшкәндә матур итеп сөйләшеп узатсаң, ишекне шапылдап япмасаң, каты сүзләр әйтеп таралышмасаң, әйме, ул яңадан сиңа киләчәк. Ул яңадан синең белән кайчанда булса сиңа эндәшәчәк. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы җиңеллек булырга тиешле. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, Аллаһы Тәгалә Раббыбыз сатып алганда һәм сатканда җиңел рәвештә эшен башкарган кешегә рәхимле булсын дип әйтә. Һәм хәтта спорлашканда да, үзара бәхәс чыкканда, даже когда он выясняет отношения, если он великодушен, пусть помилует Всевышний Аллах этого человека. Дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә кызганыч, ләкин кайсы бер кешеләр, әйме, сату алу эшләрендә син аның белән былай гына сөйләшкәндә, былай гына эш иткәндә, намаздамы, мәчеттәме, башка урыннардамы, ул матур, ул елмая, ул синең белән яхшы мөгамәләдә. Но әгәр дә шушы синең мөнәсәбәтең, мөгамәләң, твое отношение акчага керә башласа, ул кайсы бер кешеләр гел 180 градус үзгәреп куялар. Кеше иде, бүрегә әйләнде. Ашарга тотып, ашарга әзер. Җәмәгать алай түгел. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә ди? Сатканда да, сатып алганда да җиңел булган кешене Аллаһ ул кешегә рәхимле һәм шәфкатьле булсын дип дуга кылган. Һәм спорлашканда җәмәгать. Әлбәттә, тормышыбыз вакытында, тормышыбыз дәвамында төрле хәлләр булырга мөмкин. Без бәхәсләшәбез, без нәрсәгәдер ачуланышабыз, үзара нидә дә булса конфликт килеп чыга, спор килеп чыга, ләкин шул конфликтны шишкәндә хайван кебек түгел, тыныч, гыйлемле, укымышлы, хикмәтле кеше шикелле хәл итәргә кирәк җәмәгать. Һәм ничек кенә аралар үзгәрмәсен, нинди генә спорлар килеп чыкмасын, бер-береңә җәмәгать, әгәр дә җиңел булып калсаң, һәм менә шушындый великодушный булып калсаң, әлбәттә бу араларны яхшы итеп саклаячак. Һәм гомумән халкыбызда да җәмәгать, кешегә сөенче хәбәрләрен җиткерү, кешегә сөенеч кертү, ул күркәм эшләрнең берсе булып тора. Һәм һәрвакыт сиңа сөенечле хәбәр җиткергән кешеләргә безнең халыкта нинди гадәт? Аңа бүләк биргәннәр элек. Авылларда һәм башка җирләрдә элек бит интернет булмаган, WhatsApp-лар, Telegram-лар, хәзер генә ул 1 секунд эчендә Америкаданмы, башка җирдәнме 1 секунд эчендә сиңа хәбәр килеп төшә. Элек алай булмаган.
Һәм сөенечле хәбәр җиткергән кешеләрне теген итеп, аларга рәхмәтле булып, аларга бүләк биргәннәр хәтта. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, һәммәбез дә, әгәр дә шушы сыйфатларга ия булсак, тормышыбыз җиңелләнер иншалла. Әгәр дә һәммәбез дә бер-беребезгә карата җиңел булсак, великодушный булсак, әйме, әгәр дә бер-беребезгә елмаеп, сәлам бирешеп, бер-беребезнең хәлен белеп, менә шушы сөенеч кертергә ашыксак, тормышыбыз былай катлаулы булмас иде. Һәм араларыбыз да тагын да якынрак, тагын да ныклырак булыр иде. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.